һәм яшьләр татарча тизәйткечләрне популярлаштыруга алынган. Тәртибе дә гади. Тизәйткеч кабатлаганны видеога төшерәсең дә, язманы тизәйткеч хэштегы белән Instagramга эләсең. Анда катнашучыларның саны бу атнада 200-дән артты шунбай. Китаннан. Менә шулай. Алар арасында Марат Бәшәров кебек танылган кино йолдызы да, министрлар, җәмәгатьчелеклеләре дә бар. Айгөл Бәдретдинова шул кадәр кызыксыну уяткан проектны уйлап табучы һәм анда катнашкан танылган шәхесләр белән аралашты. Кара карга, карык каркылдама. Кино йолдызы башлап җибәрде, театр артистлары кушылды. Кемдер бик тиз әйтә, кемдер ашыкмады. Аттым карга, төште карга, кара карга, ак карга. Кара карганы карарга җыелды карга. Татар телен белгән кеше генә тиз һәм әкрен итеп әйтә ала һәм ул сүзне белә. Шул кадәр ул кызык. Беренчедән анда уен элементы бар. Балалар ярата моны. Голос дети проекты финалисты яшь йылдыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова тизәйткечләр флешмобына кушылып кына калмаган, ә аңа чит илдәге дусларын да җәлеп иткән. Узган елны мин Бельгиягә барып кайттым һәм анда бик көчле татар диаспорасы, бер тизәйткечне мин аларга җибәрдем. Акциягә Финляндия, Бельгия, Чехия, Германия, Кытай һәм башка ил татарлары кушылды. Татарча тизәйткечләр белән балалар да, әбиләр дә кызыксына хәзер. 2 атна эчендә Instagramга 200-дән артык язма элгән алар. Кемнең ничек әйтүен тизәйткеч хэштегы, ягъни минем яраткан татар телем аккаунты аша карап була. Шунда ук тизәйткеч укып видеога яздырырга һәм флешмобка кушылырга мөмкин. Бездән флешмоб турында ишеткән казанлылар да аңа кушылырга булды. Текерлек тәнке булса минә бир. Минә бир. Ә иң мөһиме телне популярлаштыра ул. Күрәсең, шуңа да флешмобка танылган җырчы һәм артистлардан тыш төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр һәм җәмәгать эшлеклеләре кушылды. Араларында Иннополис икътисади зонасы директоры Игорь Носов, Татарстан премьер-министры урынбасары, Мәгариф һәм фән министры Энгел Фәттахов та бар. Телне камиллаштыру өчен татар телендә телне камиллаштыру ул бәләкәйдән кичкенәдән үк бирелгән. Шушындый кызыксыну уяткан проектның авторы яшь кенә татар кызы электрон мәгариф системасы белгече Әлфия Бәдретдинова. Ул моны халыкара туган тел көненә багышлаган. Без төрле яшьләргә кызыклы булган төрле флешмоблар, төрле ниндидер чаралар аша татар телен интернетта кулланышын күбәйтергә телибез. Тизәйткечләр минем яраткан татар телен проектының беренче флешмобы. Язмалар санына карасаң, шактый уңышлысы. Катнашучылар руль артында да, хәрәкәттә дә видео язмалар җибәрә. Кемдер укып сөйли, кемдер яттан. Заманча мавыктыргыч һәм күңелле тизәйткечләр флешмобына без дә хезмәттәшләребез белән бергәләп кушылдык. Сезгә дә киңәш итәбез. Җылы җәйнең көннәрендә Җәймә тау итәгендә җизни кызы Җәүһәрия җиләк җыя, чиләгенә җиләкләр тиз тулмый, чиләкләр тулыр иде, чиләге юк бит аның җиләге. Айгөл Бәдретдинова, Мирзалюшев, Яңа гасыр каналы.